Их, башлыйсы иде өр-яңадан, вак биләүдән, иң гынахсыз чактан. Ап-ак сөттән, ап-ак кайыннардан, ак ефәк шәл белән, ак калфактан. Ай ак калфак, көмеш ай, укачук, өчен осталар чиккән бер кайда юк, җепкә тезгән инҗе, ак инәдә, инҗе калфак милли хәзинәле. Ах, ак калфак, сихри нурың ахак, әбием дуаларын калган атап, ан итәрлек изге гамәлләргә ант иткәндәй бабам Коръән тотып. Юк, кагылмыйм әле китапларга, исемнәргә, бөек талантларга, күкрәгемә кысып ант итәрлек изге мирас, ак калфагым барда. Мин ант итәм бүген сезнең алда. Хәмдияләр, ләлә, сөмбелләрнең ак калфагы белән безгә калган, ишетеп торсын апа сеңелләрем. Әнкәм сөте төсе итеп аны, ак биләүләр төсе итеп аны, ак әбием төсе итеп аны, саклап кына киярмен мин тагы. Их, башлыйсы иде өр-яңадан, ап-ак сөттән, иң гынахсыз чактан, туйын көткән керсез ак күлмәктән, ак ефәкләр белән, ак калфактан. Эй, хөрмәтле кызлар вә эй, гыйззәтле кырындәшләр. Сезгә мәгълүмдер ки, халкы гүзәл булган кыз бала бөтен гаиләсе өчен олуг байлык вә бәхеттер. Кырындәшләре өчен кыйммәтле хәзинәдер. Үскәннең соңында бер иргә ихлас белән ярдәмче вә иптәштер. Моның кебек кыз балалар белән мактанырлар вә моның кебек кыз балаларны иң түбән халыклардан башлап, иң бөек адамнарга кадәр барысы да мактарлар. Укыган вә холкын тәрбияләгән кыз алтыннан да кыйммәтле вә инҗедән дә кадерле байлыктыр ки. Моның кебек кызларның күләгәләре иң ерак кырындәш вә белешләргә кадәр ирешер. Кырындәш кабилә арасында гына түгел, холыклы вә гүзәл тәрбияле кешеләр белән бөтен милләт вә бөтен дөнья халкы мактаныр. Әдәпле кешеләрне хәдисләр хәбәренә күрә Аллаһы Тәгалә сөяр, халык та сөяр, исеме үзеннән соңнарга калыр. Дөньяда мөхтәбәр вә ахирәттә дә бәхетле булыр. Һәр кем моны мисал итәр, һәр кем хәер дуга белән искә алыр, сагыныр. Әдәпсез кешеләр исә моның киресенчә, Аллаһы Тәгалә каршында хөрмәтсез вә халык күзендә дошман күрелер. Исеме сөйләнелмәс. Дөньядан үткәндә һәр кем рәхәтләнер дә, 1-2 сәгатьтән соң тәмам онытылыр вә гүя дөньяга килмәгән кеше кебек саналыр. Әгәр дә әдәпле булырга теләсәгез, моны теләмәгән кем булыр? Гүзәл холыкларны өйрәнегез. Гүзәл холыклы булыгыз. Гүзәл холыкларга гадәтләнегез. Кеше булуны теләгән кешеләр өчен гүзәл холыклы булу җиңел бер эштер. Насихатларыбызда гүзәл холыклардан иң кирәкле булганнарыдыр. Буйрыгыз, ханым әфәнделәр, бер мәртәбә булса да укыгыз вә урыны булганда кулланыгыз да. Тырыш вә бәхетле кешеләр кем тарафыннан булса да булсын, насихатларга кулак салырлар вә насихат итүчеләрнең кимчелекләренә күз йомарлар. Хөрмәтле кызлар, атагызны хөрмәт итегез. Алдында вә артында камил ризалык белән аның әдәпләрен алалагыз. Ата вә анагызны ихлас белән сөегез. Васиятләрен җиренә җиткерегез, теләкләренә каршы килмәгез. Каты күңелле булмагыз. Аларны хәсрәтләндермәгез. Бар тырышлыгыгыз белән аларны ризаландырыгыз. Ата вә анасына итәгатьле вә гыйлем белән зиннәтләнгән кызларның гадәтләре көннән-көн гүзәлләнер. Дус вә белешләре арасында исеме хөрмәт белән сөйләнер. Әмма ата вә анасын хөрмәтсез иткән вә аларның сүзләренә кулак салмаган кызлар мәхәббәтсез булалар. Ата вә аналары да үзләрен сөймәс,
Шит кешеләр күзендә дә хур түбән күренерләр, дөньяда гүзәл тереклек тә итә алмаслар. Отагыз алдында утырганда әдәпле булыгыз. Күп көлмәгез. Киемнәрегез белән уйнамагыз, аның тавышыннан артык тавыш белән сөйләмәгез. Отагыздан башка кешедән, кирәк иң якын кешегездән булсын, һичбер әйбер сорамагыз. Чөнки булай кем туры килсә, оннан әйбер сорау кызларның күңеле бозылырга сәбәп булыр. Отагыздан сораганда да чит кешеләр юк вакытын күзәтеп, гаять әдәпле итеп сорагыз вә бирмәгәндә күп кабатламагыз. Отагыз булмаганда вә яки вафат булганда, аның урынына калган туганнарыгызны отагыз хөкемендә белегез. Акча вә яки башка кадерле әйберләрегезне аналарыгыз кулында саклагыз. Анагыз рөхсәтеннән башка ашау вә эчү нәрсәләренә кул сузмагыз. Кешегез җиткән кадәр йорт вә өй хезмәтләре тугрысында аналарыгызга ярдәмче булыгыз. Аларның кул араларына керегез. Ул хезмәтләрне башкарырга өйрәнегез. Тик тормагыз, сәбәпсез ятмагыз, өстегезне вә башыгызны пычрак йөртмәгез. Бар туганнарыгызны хөрмәтле тотыгыз. Алар белән әдәпле булыгыз. Чөнки ата вә аналарыгыздан соң иң якын кешеләрегез туганнарыгыздыр. Үзегездән олы булган туганнарыгызны ата вә анагыз урынында санагыз. Аларга тавыш күтәрмәгез. Алар белән низахлашмагыз. Алар сүзенә каршы әйтмәгез. Аларны сөегез. Кечкенә туганнарыгызга шәфкатьле булыгыз. Аларны рәнҗетмәгез. Алар кулында булган нәрсәләрне кычкыртып алмагыз. Чөнки бу әйберләр аларның күңелләре боегуга вә ата-аналарыгызның ачулануларына сәбәп булыр. Кызларның әдәпсез булуларына да мисал булыр. Кулыгызда бер нәрсә булганда, кечкенә туганнарыгызны кызыктырып каратып тормагыз. Бәлки аларга да өлеш чыгарыгыз. Һәр нәрсә булса да, аларга шәфкатьле булыгыз. Туганнарыгыздан көтмәгәндә әдәпсез эшләр күрелсә, йомшаклык белән генә бу эш гаеп эш, эшләмәгез дип хәтерләренә төшерегез. Хак юлны белгәнегез кебек күрсәтегез. Туганнарыгызны ата вә аналарыгызга яманлап сөйләмәгез. Телләрегезне кеше яманларга гадәтләндермәгез. Аталарыгыз вә аналарыгыз белән бер туганнарны вә аларның балаларын вә башка кардәшләрегезне хөрмәт итегез. Аларны якын күрегез. Гаепләрен сөйләмәгез. Аларның хөрмәтле кешеләр икәнлеген һич онытмагыз. Ата вә аналарыгыз рөхсәт иткән вакытта кардәшләрегез хәлен белегез. Хәстәләнсәләр, хәлләрен сорап барыгыз. Читтә булганнарны белешеп торыгыз, аларның шатлыкларына шатланыгыз. Кайгылары булганда, кайгыларын уртаклашыгыз. Аларның хезмәтләрен башкарыгыз. Кардәшләрнең олыларына аталарга булган хөрмәт мисалында хөрмәт күрсәтегез. Кешеләрне туганнарга булган шәфкать мисалында шәфкать күрсәтегез. Якын күршеләрегезнең хакларын ригая итегез. Олылагыз. Аларны кардәшләрегез кебек күрегез. Аларның хәлләреннән хәбәрсез тормагыз. Хаҗәтләрен үтәгез. Хәстәләренең хәлен сорагыз. Кайгы вә шатлыкларын уртаклашыгыз. Читләргә китсәләр, хәлләрен белешеп вә сорап торыгыз. Ой, шикелле сихри булып, кашларың сызылып киткән. Ой, шикелле сихри булып, кашларың сызылып киткән. Күзләреңдә зөһрә йолдыз, әллә төштеңме күктән? Күзләреңдә зөһрә йолдыз, әллә төштеңме күктән?
Ой шикелле сихри булып кашларың сызылып киткән, ой шикелле сихри булып кашларың сызылып киткән, күзләреңдә зөһрә йолдыз, әллә төштеңме күктән, күзләреңдә зөһрә йолдыз, әллә төштеңме күктән. Ягымлы да, әдәпле дә синең әйткән сүзләрең, ягымлы да, әдәпле дә синең әйткән сүзләрең, шәфкатьлелек сирпеп тора синең нурлы йөзләрең, шәфкатьлелек сирпеп тора синең нурлы йөзләрең. Уңганлыкта, тугрылыкта ул синең табигатың, уңганлыкта, тугрылыкта ул синең табигатың, саклап калыр халкыбызны ватанга мәхәббәтең, саклап калыр халкыбызны ватанга мәхәббәтең. Татар кызы сеңлекәем, сине бер гөл кебек кенә. Татар кызы сеңлекәем, сине бер гөл кебек кенә. Вакыты җиткәч кияүгә чык тик татар егетенә, вакыты җиткәч кияүгә чык тик татар егетенә. Татар кызы сеңлекәем, син бер гөл кебек кенә, татар кызы сеңлекәем, син бер гөл кебек кенә. Вакыты җиткәч кияүгә чык тик татар егетенә, вакыты җиткәч кияүгә чык тик татар егетенә. Эй хөрмәтле кызлар вә эй гыйззәтле карандашлар. Өй эчендә булганнар белән гүзәл торыгыз. Аларга ачык йөзле вә әдәпле булыгыз. Өй эчендә булганнарны, хәтта хезмәт итеп йөрүчеләрне дә рәнҗетмәгез. Хәтерләрен калдырырлык сүз әйтмәгез. Чөнки бу нәрсәләр гакылсызлык билгесе булыр. Һәрбер эшнең бер вакыты вә һәр вакытның бер эше булып, вакыт үткәннән соң адәм баласы иң кирәкле һөнәрләрне өйрәнүдән мәхрүм калачагы өчен, өй эчендә булачак вә эшләнәчәк эшләрнең барчасын ошбу яшь чагыгызда өйрәнегез. Өй эчендә оста аш пешерүче булганда, яныннан аерылмыйча, аның һөнәрләреннән дәрес алыгыз, аның кебек пешерә белергә өйрәнегез. Иң ясалма булмаган, ләкин ләззәтле ашлар хәзерли белегез. Сөт вә коймакларны ачудан, ит вә җимеш төрләрен бозылудан, шырпы, пычак, болта, без, урак, чолгы, кайнар, аш вә самовар кебек куркыныч нәрсәләрне, спирт, йода, мышьяк кебек агу вә зәһәрле суларны балалардан вә балаларны булардан ничек сакларга кирәк икәнен сынагыз вә гүзәл аңлагыз. Башка ис дигәндә яки һава бозылып тын беткәндә, агу белән зәһәрләнгәндә, тән пешкәндә вә җәрәхәттән артык каныкканда, бурын канаганда, әгъзалар өшегәндә, хуш киткән вакытта иң беренче зарарсыз ярдәм нәрсә икәнен күңелегезгә алыгыз вә белегез. Киемнәрегездә булган йыртыкларны, сүтекләрне күренү белән үзегез ямагыз. Үзегез тегегез, кирләрегезне юыгыз. Кирләрне ничек киптерергә вә ничек үтүкләргә, сабынны ни рәвешле вә ни кадәр кулланырга кирәк икәнлеген энәсеннән җибенә кадәр ваклап белегез. Киемнәрегезне үзегез кисеп, үзегез тегегез. Идәннәрне северегез, юыгыз, бакыр вә җиз савыт һәм самоварларны агартыгыз. Һәр чәй эчкәннән соң чынаякларны юып куегыз, шкаф, өстәл вә башка җирләрдә булган тузаннарны сөртегез, үрмә күч ояларын бетерегез, өйнең һавасын саф тотарга өйрәнегез. Бөек галимнәр адәм балалары арасында йөргән яхшы вә яман эшләрнең һәммәсенең баш сәбәбе хатыннар булачактыр. Байлык ягыннан харап булган өйләрнең сәбәбен дә өйдә булган хатыннардан сорагыз дигәннәр. Киләчәк көннәр бөтенләйе белән сезнең кулыгызда вә нинди бөек хезмәтләр булса да булсын, сезгә бүләк ителәчәктер. Шуңа нигезләнеп, бу көннәрегездә гүзәл идара вә гүзәл тәрбия итә белү өчен хәзерләнегез. Юл башы булып алып барган карваннарны шүлләрдә адаштырмас вә өстегезгә алып чыккан көймәләрне кымлыкка утыртмас кадәр гыйлемнәрне
бу көндә хәзерләгез. Иртәнге йокыгыздан тору белән тәһарәт алыгыз. Яхшы сөртегез, чәчләрегезне тарагыз, көндезге киемнәрегезне киегез. Чәй эчкәннән соң сабакларыгызны алып кабатлагыз. Мәктәпкә мөмкин кадәр иртә йөрегез. Билгеле вакыты җиткәч, башкаларның әйткәннәрен көтмичә, үзегез белеп хәзерләнегез вә кеше әйтмәстән элек чыгып китегез. Мәктәпкә баргач, әдәпле генә үз урыныгызга утырыгыз. Дәрес вакытында сөйләшмәгез. Гыйлем өйрәнү өчен ихлас тырышыгыз. Әдәп өйрәнегез. Күркәм холыклы булуны олы бәхет дип белегез. Яшь вакытлар гомердә бер генә мәртәбә килүен, бу вакыт бер үтеп киткәннән соң кире кайтып килмәвен. Яшь вакытта тәрбия алмаган кеше соңыннан һич тәрбия алмаячагын, гыйлем вә тәрбия юлында һич нәрсәне кызганырга ярамаганын онытмагыз. Мәктәпкә барганда вә кайтканда тәрбиясез кызлар белән берлектә йөрмәгез. Кибет каршыларында вә башка кызык урыннарда тамаша итеп туктап тормагыз. Бәлки, олы кешеләр кебек туп-туры, төп-төз булып, әдәпле генә йөрегез. Өйгә кайтып кергәч, ата вә аналарыгыз белән исәнләшегез. Моннан соң китапларыгыз вә язу нәрсәләрегезне билгеле урыннарына куегыз. Киемнәрегезне дә урыннарына урнаштырыгыз. Оталарыгыз вә яки башка бүйек затлар вә хөрмәтле кунаклар, әгәр дә сабакларыгызны укытып карарга теләсәләр, һич назланмагыз, карышмагыз. Бәлки, фәрман вә максатларын камил рәхәтлек белән җиренә җиткерегез. Сезне гүзәл вә гакыллы кешеләр булсыннар дип тәрбияләүдә булган мөгаллимәләрегезне алалагыз. Нәсихәтләрне җиренә җиткерергә тырышыгыз. Сүзләренә каршы килмәгез. Буларны аналарыгыз кебек күрегез. Остазларыгыз дәрәҗәсендә сөюгез, алар хозурында әдәпле булыгыз. Һәр сүзләрен ихлас белән ишетегез. Мөгаллимәләр белән кычкырышмагыз, бәлки аларның файдалы нәсихәтләре белән гамәл кылыгыз. Тәрбия байлык дип белегез. Тәрбияле вә гүзәл холыклы адәмнәр булырга тырышыгыз. Мәктәп иптәшләре белән инсафлы булыгыз. Аларны туганнарыгыз кебек күрегез. Әдәпле генә сөйләшегез, ачык йөз белән каршы алыгыз, хәсрәтләрне вә шатлыкларны уртаклашыгыз, кимчелекләренә күз йомыгыз. Әдәпсез эшләре вә бозык холыклары күренә башлаган иптәшләрегездән саклык белән сиздермичә, аз-аз ерагайып, соңыннан тәмам аерылыгыз вә тагын килеп кушылмагыз. Иптәшләрегезгә үзегезне мактамагыз. Аларга тәкәбберләнмәгез. Аларны мәсхәрә итмәгез. Алардан көлмәгез. Тел вә кул белән аларны куркытмагыз. Аларга хәсрәтле хәбәрләр сөйләмәгез. Алар белән гадәттән тыш уйнамагыз. Әдәпкә хилаф эшләргә булмагыз. Иптәшләрегезгә хөрмәтле булыгыз. Тәрбияле кызларның сөйләшеп утыруларын байлык дип белегез. Аларның холык вә фигыльләреннән үрнәк алыгыз. Арагызны заман айырганда бер-берегезне онытмыйча, хәлләрегезне белеп, мөмкин булганда хат язышып торыгыз. Ağımı suda yaş kızlar kirlere şayıqıy. Şul kızlarının tulamanарын irkəlәp jiller sıpıy. Yaş kızlarının akışlarının süyüp süyüler şağı. Dünya matur parlar bilen, aşıklar bilen barı. Бар егетләр телсез калган, күзләрдә сөю балыкый. Ак басмалар йөрәкләрнең татлы серләрен саклый.
гашыклар белән барын. Яр буенда пышылдашып теләк тели талларым, бәхетле булсын яшь кызлар, тапсын иде парларын. Яшь кызларның, ак кошаларның сөеп сөелер чагы, дөнья матур парлары белән, гашыклар белән бары. Яшь кызларның, ак кошаларның сөеп сөелер чагы, дөнья матур парлары белән, гашыклар белән бары. Гашыклар белән бары. Хөрмәтле кызлар, йөз күңелнең көзгесе, адамнарның шәфкатьле вә каты булуларының билгесе булганлыктан, һәр вакыт йөзегез турында игътибарлы булыгыз. Бер кеше белән сөйләшкәндә икенче тарафка карап тормагыз. Үзегезгә карамаган кеше белән сөйләшмәгез. Хәсрәтле кешенең йөзенә көлмәгез. Шат кеше йөзенә хәсрәт белән карамагыз. Бәлки, хәсрәтләрен җиңелләштерер рәвештә булыгыз. Бөекләр сөйләшкәндә сүзгә катышмагыз вә үзегезгә эндәшмәгәндә алар хозурында сөйләмәгез. Сөйләшкән вакытыгызда артык акрын вә бик кычкырып сөйләшмәгез. Бер сүзне күп мәртәбә кабатламагыз. Сөйләшкәндә гакыллы кешеләр кебек аз вә акрынлык белән сөйләгез. Сөйләшер өчен иптәшләрегезгә вә мәҗлестә булганнарга вакыт калдырыгыз. Сөйләүче булганда тыңлагыз. Тыңлаучы булганда яхшы сөйләгез. Кеше сүзен ахырына кадәр сабыр итеп тыңлагыз. Бер кеше сүз башлаганда кирәге булмаса, шул хәтлинчә калдырып китмәгез. Олы кешеләр сүзенә каршы сөйләячәк сүзегез булганда, тиешле вакытны көтеп, әдәп белән сөйләшегез. Аңларга тиешле булган бер сүзне тәмам аңламаган хәлдә, аңламадым, тагын сөйләр рәвешендә тәрбиясезлек күрсәтмичә, аңлап җитә алмадым, тагын сөйләргә мөмкин булмасмы? Рәхим итеп сөйләгез, бәлки аңлар идем дигән кебек инсаф белән үтенегез. Сөйләшкәндә кычкырмагыз. Җиңелләнеп вә кызып китмәгез. Тавышыгызны бозмагыз. Үзегез аңламаслык сүзләрне катыштырып сөйләмәгез. Һич кемгә яман сүз әйтмәгез. Хусусан, белмисең, ялган сөйлисең, аңламыйсың димәгез. Мондай сүзләр иң тәрбиясез адамнарга хас сүзләрдер. Сүзегезгә каршы килүче булганда ачуланмагыз. Бәлки, ихтимал, сезнең сүзегез дә дөрес булыр. Ләкин мин булай дип беләйдем дип әйтү кебек әдәпле вә мөлаем җаваплар кайтарыгыз. Сөйләгән вакытыгызда ант итмәгез. Дөрес сөйлим димәгез. Бәлки буларга гынаһ кылучы булмаганыгыз хәлдә үз инсафыгыз белән дөрес сөйләгез. Ант итү вә чын дөрес сөйлим дип әйтү ялганчылар билгеседер. Һәр ишеткәнегезне сөйләмәгез. Сүзегезне артык озын итмәгез. Кирәге булмаганда кайгылы сүзләрне күчереп сөйләмәгез вә һич кемгә урынсыз каршы сөйләмәгез. Үзегездән вә башкалардан шикаят итеп, бер тоташтан мөгерәп утырмагыз. Ашыгып ачуланмагыз. Үзегезне мактамагыз. Үзегезгә кирәк булмаган сүзләргә катышмагыз. Чит кешеләр серләрен тикшереп йөрмәгез. Ике кеше сөйләшкәндә араларына барып кермәгез. Үзегезгә аманат ителгән серләрне шәригать рөхсәтеннән башка җирдә һич фаш итмәгез. Кулакларыгызны яман сүзләр ишетүдән саклагыз. Гайбәт вә яла кебек шәригатьтә хәрам булган сүзләрне тыңламагыз. Әгәр дә буларны сөйләүче бөек кешеләр булса, риза түгеллегегезне йөзегез белән белдереп тик утырыгыз. Зарар булмаслыгын белсәгез,
bir шиткә китеп вә мәҗлестән чыгып утырыгыз. Әгәр дә иптәшләрегез булса, әдәпле генә үгетләгез. Һәр кемдә бер төрле кимчелек булыр. Безнең кимчелегебез бәлки тагын да артыктыр дигән кебек сүзләр әйтегез. Әгәр дә кешеләр булса, шәфкатьле генә тыягыз. Халык күз алдында кулларыгызны чапмагыз, авыштырмагыз. Сөйләгән вакытыгызда бутамагыз, шартлатмагыз, йөзегезгә куймагыз, ишәшегез вә башка җирләрегез белән уйнап утырмагыз. Бармакларыгызны йөзек вә балдак белән тутырмагыз. Бер вә ниһаять 2 дана белән канәгатьләнегез. Шулай ук беләкләрегезгә кат-кат беләзекләр кимәгез. Чәчләрегезне кир вә тузан вә башка нәрсәләрдән саф вә пак йөртегез. Һәр көнне тарагыз, көйдермәгез, бөтермәгез, табигый хәлен бозмагыз. Башыгызны гадәттән тыш түбән вә яки бер якка салмагыз. Кулыгыз белән башыгызга таянмагыз, халык күз алдында кашымагыз. Утырган вакытыгызда кирәк булмаса таянмагыз, бөгелмәгез, ятмагыз, бәлки төп-төз буларак утырыгыз. Сөйләшкән кешегә кулыгызны куймагыз, бер аягызны икенчесе өстенә салмагыз. Аяк кулыгыз белән уйнамагыз. Йөргән вакытыгызда бик ашыкмагыз, йөгермәгез яки бик акрын йөрмәгез. Юлда булган кешеләрне этеп төртмәгез. Тәннәрегезне селкетмәгез, кулларыгызны бутамагыз. Гадәттән тыш кычкырып сөйләшмәгез. Аякларыгызны сөйрәмәгез, өстерәмәгез, як-ягыгызга каранмагыз. Кешеләрдән көлеп калмагыз. Бер кешене мәсхәрә итеп аның кебек булып күрсәтмәгез. Мөмкин булганда йокыгызны тәртип белән үтәгез. Иртә ятып, иртә торыгыз. Ягъни 9 сәгатьтән калмыйча йоклагыз вә 6 сәгатьтән калмыйча торыгыз. Вә вакытында булачак йокыны калдыру сәламәтсезлеккә сәбәп булачагыннан, гадәтләнгән вакытыннан кичектермәскә тырышыгыз. Ярты төн әвәлендә булган 1 сәгать йокы, ярты төн соңында булган 2 сәгать йокыга бәрабәрдер дигән сүзне онытмагыз. Avlımızda kızlar sevdirsinden birisi şiver. Şu kızlarga qarada sinizdirip jırlap jiber. Hep şu Allah sen meni kızlar sevsek mi? Parasalar bir silip elip yandıralar yürekni. Hep şu Allah sen meni kızlar sevsek mi? Parasalar bir silip elip yandıralar yürekni. Yürekler minnim yanına şiber kızlarga qarap. Nihaligin eyteminde bulmay yollarga yarap. Şu ağlar sen min kızları sevsek mi? Parasalar bir silip elip yandıralar yürekni. Şu ağlar sen min kızları sevsek mi? Parasalar bir silip elip yandıralar yürekni. Garmon oynagan bulvan meni jırlar jırlayını kişlerin. Bir hamanda eytip bulmayı yürekte gezislerini. Şu ağlar sen min kızları sevsek mi? Parasalar bir silip elip yandıralar yürekni. Şu ağlar sen min kızları sevsek mi? Parasalar bir silip elip yandıralar yürekni. Şu ağlar sen min kızları sevsek mi? Parasalar bir silip elip yandıralar yürekni. Şu ağlar sen min kızları sevsek mi? Parasalar bir silip elip yandıralar yürekni. Şu ağlar sen min kızları sevsek mi? Parasalar bir silip elip yandıralar yürekni. Şu
Sanni kızlar sevsekni Parasalar bir sirpelip yandıranlar yürekni Ekşinla uğrat Sanni kızlar sevsekni Parasalar bir sirpelip yandıranlar yürekni Ekşinla uğrat Sanni kızlar sevsekni Parasalar bir sirpelip yandıranlar yürekni Hürmetli kızlar. Terbiyeli kızlar bilen terbiyesiz kızlar oş yanında мәгълүм bulunacağından xəbərdar bulab, oşağan vaxtınızda edepli bulağız. Oşarga oturganda oş eybirleri bilen oynamağız, tenigizni qoşumağız, oş yavlıqqa bek yoqında, bek yıraqda bulmağız, qulığız bilen toyanmağız, to'g'ri o'tirib oşağan vaxtınızda oşar için bir niqadar boshig'izni tuban eyigiz, qo'ling'iz bilan oshag'iz. Tostimalni tezlarigizga qo'yig'iz. Lekin bu tostimallarga teri sürtmagiz. Eng ilik bismillah aytigiz, so'ngidan osharga tutunig'iz. Oshagan vaqtingizda qumsizlanmag'iz. Birsin yaxshi shaynab yutmasdan ilik ikkinchisin og'zingizga olmag'iz. Og'iz tutirib qopmag'iz. Qo'shig'izni tabaqning har tarafina yirtmagiz. Oşalashaq narsalarni oqtarmag'iz. Birin qo'yib ikkinchisini saylamag'iz. Yonig'izda bo'lgan xotin va qizlarga o'ng'aysizlik tug'dirmag'iz. Ulular majlisi bo'lmaganda ipdoshlaringiz bilan adabligina, sabırlik bilan silashigiz. Lekin so'z yorishtirmag'iz. Hasratli so'zlar silashmagiz. O'zingizning oshovingizdan va boshqalarning oshovlaridan hech so'z chiqarmag'iz. Qonaqda bo'lgan vaqtingizda osharga yoki shay isharga xo'jasi o'tinsa, vaqtingiz bo'lsa so'zlarini qabul etingiz. Vaqtingiz bo'lmasa, o'zingizni kishlamagiz. Balki rahmat aytam kibak mulayim so'zlar bilan javob beringiz. Qonaqda bo'lgan vaqtingizda men buni yoratmayman deb aytib kibak so'zlar siylashmisha, balki tilamim kibak so'zlar bilan go'zal g'uzur ko'rsatingiz va issiy hurmatlarining yaxshi ekanligini anglatingiz. Boshqalarni chaqirgan vaqtingizda issiy hurmatlaringizni maqtamag'iz. Oshag'iz, eshagiz deb qistamag'iz. Kishining uyalib ortiq oshavuna sabab bo'lmag'iz. Qonaqlarni qistau ularning rohatlarini jibaru ekanini unutmag'iz. Qonaq oldina shigarilashaq shay asboblarining kirsiz, tuzansız, g'oyatda sof va pok bo'lishına diqqat etingiz. Samovarig'izni shiz tartib, kul, ko'mir kabi narsalardan poklagiz. Ishgan vaqtingizda shayning shuplarin talinkaga solmisha, balki yumri va stakan tubida sig'ib qoldirig'iz. Shayingizni da tovushsiz va shopirdatmisha ishigiz. Buyuklar oldinda ulardan ilik ishirga boshlamag'iz. Talinkagizni ikki qo'lingiz bilan tutmag'iz. Kerak bo'lmaganda so'l qo'lingiz bilan ishmagiz. Qonaqda bo'lganda shay yonida bo'lgan bol, varyeniyni qotiq kibik oshamag'iz. Qoshiq tutirib olmag'iz. Osh yovliqqa tomizmag'iz. Hazırlangan bo'lsa, voq sovutlarga bo'lib olag'iz. Hazırlanmagan bo'lsa, qoshiq bilan og'iz mushag'ini olag'iz. Shay yonina ko'bisi zinnat uchun qo'yilgan narsalarni qonaqqa borgan vaqtingizda ekmek o'rnina oshamag'iz. Balki maxsus oshar uchun qo'yilganlarni og'iz etingiz va boshqalarni so'qliq bilan olag'iz. Tarbiyasizlikka va yoki isrof etishlarga xos bo'lgan kiyimlarni kiymagiz. Balki xalq ko'zida aybat sifatli, yot ham kuldirgish bo'lmagan kiyimlarni va uzun umrli bo'lgan narsalarni ixtiyor etingiz. Kiyim turunda hech kim bilan yorishmag'iz. Kishi bilan yorishuv uli bir bala ekanligini esda tutingiz. Kiyimlaringizni kirli yurtmagiz. Xalq siyli deb moda siylamagiz. Modaga asir bo'lmag'iz. Har kim tarafidan xush ko'rilgan, yosalma bo'lmagan kiyimlarni kiyib, modani o'zingizga asir etingiz. O'zingizga xil va daraja to'g'ri kelmagan kiyimlarni hatto qudratingiz yetsa-da kiymagiz. Buyuk oilalar va boylar g'adatincha kiyinirga kishonmagiz va qiziqmagiz. Qizlarning eng sekimli bo'lganlari g'adatiy kiyimlarda, sof ham shista kiyimda bo'lganlaridir.
Кызларга бизәнергә дөрес икәнлеген дәлил тотып та, гомерегезне бизәнеп кичермәгез. Потларга табынучылар мисалында бер туташтан көзге тирәсендә йөрмәгез. Хатын вә кызларның мәхәббәтләре иң табигый вә тәрбияле булганнары икәнен белегез. Сәламәтлеккә зарарлы, дин вә гакылга хилаф булган зиннәтләрдән ерак булыгыз. Үзегезне олы вә халык арасында игътибарлы итәчәк рәвештә мөлаем сурәттә бизәнегез. Билекләрегезне, муеннарыгызны, күкрәкләрегезне ачык йөртмәгез. Чәчләрегезне вә яланаякларыгызны читләргә күрсәтмәгез. Бу нәрсәләргә исә кадерле динебезнең рөхсәте юк икәнлекне онытмагыз. Тар вә кысан киемнәр кан йөрүенә зарар иткәнлектән біраз иркен киемнәр киегез. Ләкин иркен кием дип гадәттән тыш иркеннәрне киеп шүмәлә кебек булып йөрмәгез. Һәр нәрсәнең гадәтчәсе яхшы икәнлегенә шикләнмәгез. Алъяпкыч бауларын вә башка моның кебек нәрсәләрне артык кысып бәйләмәгез. Әмма зинһар корсет кимәгез. Риязат, ягъни гимнастика сеңерләрне вә итләрне хәрәкәтләндерер, каннарны йөртер, ашыйсы килене куәтләндерер, ашказанын җиңелләштерер, шуңа нигезләнеп яраклы вакыты вә заманы белән әдәпле генә риязатта ясагыз. Җәяү йөрү, тән хезмәтләре итү, Аллаһы Тәгаләнең фарыз иткән намазларын уку һәммәсе риязаттыр. Күлмәктәре кызларның сикемле шивәләре, күлмәктәре кызларның сикемле шивәләре, төсләрнең яшел кызылы алы бар көрәннәре, төсләрнең яшел кызылы алы бар көрәннәре. Кызларның кашлары кыйгач кашлары астыннан елмая карашлары. Кызларның кашлары кыйгач кашлары астыннан елмая карашлары. Nişkənəzik billi qızğa kisəm kulma gülgüsü, Nişkənəzik billi qızğa kisəm kulma gülgüsü, Kulməkdəgi alsu şəşək yaratır şu bilgisi, Kulməkdəgi alsu şəşək yaratır şu bilgisi. Qızlarının nazlıları, qızlarının nazlılarına ilişə sarıları, qızlarının nazlıları, qızlarının nazlılarına ilişə sarıları. Kiberlerde yüzleri Hıyali aşık bulunun sıra aşık sebeplerin Hıyali aşık bulunun sıra aşık sebeplerin Düşene belezigine bir kütem sebeplerin Düşene belezigine bir kütem sebeplerin Hımattır sebepleri tiz arada nasip bulsun kavuşur saatleri Hımattır sebepleri tiz arada nasip bulsun kavuşur saatleri Ana şulay bak qanaytib atlar Ana şulay Hey Dur sebepleri tiz arada nasip bulsun kavuşu saatleri dur sebepleri tiz arada nasip bulsun kavuşu saatleri Kavuşu saatleri Kavuşu saatleri Dur sebepleri tiz arada nasip bulsun kavuşu saatleri Dur sebepleri tiz arada nasip bulsun kavuşu saatleri Kavuşu saatleri Kavuşu saatleri
Hürmetli, сөйкемле, бәхетле кызлар. Бүтін ғалемне яратқан Аллаһы Тәгалә Хәзрәтенең әмерләрен бүтін нәрсәдән артык күреп сөйегез. Хәлегездән килгән кадәр фарыз, ягъни үтәлүе тиешле булган гыйбадәтләрне үз вакытларында үтәгез. Тыелган нәрсәләрдән тыелыгыз. Белегез ки, дөнья ва ахират, хусусан кыямәт көнендә сыйначак җиребез фақат Аллаһы Тәгалә Хәзрәтенең мәрхәмәтедер. Пәйгамбәрләрнең һәрберсен чын күңел белән сөйегез. Аларның Аллаһы Тәгаләнең гөнаһсыз бәндәләре ва хөрмәтле бөек илчеләре икәнен яхшы белегез. Хәләл ва хәрәмнәрне бәян иткән, ахират гыйлеменә барачак юлыбыз булган ислам диненә камил ихлас ва мәхәббәтегез белән ябышыгыз. Һәрбер яхшылык дин бинасы эчендә булып, дин һәр хәсрәтебездә ярдәмче ва һәр тарлыкларда эшләребезне иркенләндерүче икәнен үзегез санагыз. Аллаһы Тәгалә каршында кимчелек белән хезмәттә торганлыгыгызны хәтерләп, гыйбадәт вакытларында әдәп ва инсаф белән булыгыз. Һәр вакыт күңелләрегез белән тәүбә итегез, зәгыйф куллар икәнлегебезне онытмагыз. Һәр кеше белән гүзәл тереклек итегез. Һәр кеше хакында мәрхәмәтле булыгыз. Һәр кемгә хәйр-хах теләктәш булыгыз. Һич нәрсә өчен үз-үзегезне белмәс дәрәҗәдә кайгырмагыз ва ачуланмагыз. Һәр нәрсәнең гүзәл тарафын алга алыгыз. Һәр кемгә яхшы күренергә тырышыгыз. Һәр вакыт көләш йөзле булыгыз. Насихат итүче кем булса да булсын, кулак салыгыз. Яхшы кеше сүзеннән гыйбрәт алыр диелгән сүзне белми калмагыз. Ата ва аналарыгыз, әби ва бабаларыгыз, туган ва кардәшләрегез кыямәт көненә кадәр киләчәк бала ва тормакларыгыз өчен ислам дине белән дөньядан үтү насыйп булуы хакында һәр вакыт, хусусан күңел нишкәргән чакларда Аллаһы Тәгаләгә дуа кылыгыз. Ислам дине белән ахирәткә киткән кеше иң бәхетле кеше икәнен һәр вакыт хәтерләгез. Аллаһы Тәгалә Хәзрәтләре мондый бөек дәүләт белән барчагызны бәхетле итсен.
Җырлар, җырларга. Барда тигез килгәннәр, матур кием кигәннәр, шул карагыз безнең кызларга, әнә нинди чибәрләр. Карагыз безнең кызларга, әнә нинди чибәрләр. Хөрмәтле радио тыңлаучы якын дусларыбыз, әле сез гөл чәчәгеннән билгеле исемле тапшыру тыңладыгыз. Материаллар Ризаэддин Фәхретдиннең Нәсихат китабыннан алынды һәм Лена Шагырҗанның шигыре кулланылды. Инде музыкаль яктан Зөһрә Сәхәбиева башкаруындагы Татар кызына исемле җыр, Гүзәл Диникеева башкаруындагы Кирләр чайкый кызлар, Фәдис Ганиев башкаруындагы Авылымда кызлар үсә, Азат Тимершаих башкаруындагы Кызлар күлмәк тектерә һәм Зифа Басырова башкаруындагы Безнең кызлар исемле җырлар бизәде.